Җәлил «Кызыл ромашка». Иртәнге таң нурыннан уянды ромашкалар. Елмаеп хәл сорашып, күзгә күз караштылар. Назлады җил аларны, тибрәтеп акчыкларын. Таң сипте өсләренә хуш исле сафсыкларын. Чәчәкләр кәефләнеп, җай гына селкенделәр. Һәм кинәт шунда гаҗәп бер яңа хәл күрделәр. Ерак түгел моңая утыра ромашка кызы. Тик чуклары ак түгел, кан шикелле кып-кызыл. Ромашкалар бар да ак, аерылмый бер-береннән. Ничек болай берүзе ул кызылдан киенгән? Әйттеләр, син, сеңелкәй, ник үзгәрдең, нишләдең? Нидән кызыл чукларың, нидән алсу төсләрең? Әйтте кызыл ромашка. Төнлә минем яныма ятып батыр сугышчы атты дошманнарына. Ул бер үзе сугышты, 15 укчыга каршы чигенмәде, тик таңда яраланды кул башы. Аның батыр алканы тамды минем чукларга, минем кызыл күлмәгем бик охшады чулпанга. Егет китте, мин калдым, каным саклап шунда. Кемдә аны сагынып, балкыйм мин таң нурында.